Чирата хәдис Ан Әби Хурайрата. Кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям лейса фил арди минал джаннати илля саласа ашия. Ягъни илля саласата ашия. Абу Хурайра хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, бу дөньяда ягъни өч нәрсәдән кала җәннәттән башка бер нәрсә дә юк. Ягъни киресенчә моның мәгънәсе Бу дөньяда өч нәрсә бар һәм алар җәннәттән. Алардан башка бер нәрсә дә юк җәннәттән. Әйтә, гарсул аҗва. Беренчесе аҗва үсентеге, ягъни э, хөрмә җимеше, аҗва дип аталган хөрмә җимешенең үсентесе. Икенчесе аваку тензилу фил фурат кулли яумин мин баракатил җанна. Икенчесе ул Ефрат, Ефрат елгасы. Ефрат елгасы, белгәнемчә, каян ага ул? Э, Армениядән башланып, ялгышмасам, Төркия, Сирия җирләреннән аккан елга. Ефрат елгасы һәм анда көн саен Аллаһтан бәрәкәт төшә шушы елгага. Һәм өченчесе Әл-Хаҗар. Әл-Хаҗар нәрсә ул? Таш. Кайда ул таш? Кәгъбатуллада булган таш. Кәгъбатуллада булган таш. Беренчесе пәйгамбәребез ягъни Бу дөньяда өч нәрсә алар җәннәттән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, беренчесе гаҗба үсентесе. Икенче бер хәдистә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, ман тасаббаха кулли яумин сабга тамаратин гаҗба лам ядурруху фи залика яуми суммун вала вала сихрун. Кем дә кем иртә белән җиде бөртек аҗба җимешен ашый икән, кич җиткәнче аңа сихер тими, ягъни бу кешене сихерли алмыйлар һәм инде шулай ук бу кеше э, бу кешегә агу тәэсир, ягъни бу кеше агуланмаячак, агуланмаячак, ягъни агу белән аны ничек бар дөрес? Э, бу кеше агуланмый, кичә кадәр агуланмаячак. Шуңа күрә шейх э, шейх Сулейман Ар-Рухейл әйтә, бу э, җимешне ашаганда, хаҗ бу җимешен ашаганда иң яхшы вакыт ди бу иртәнге намаздан соң. Иртәнге намаздан соң, иртәнге зикерләрне әйткәннән соң, бер нәрсә ашамыйча иң беренче шушы җиде җимешне ашау. Э, хөрмә җимешенә килгәндә иң яхшысы ул да булса аҗва. Аҗваның иң яхшысы Мәдинәдә Гавали дигән Гавали дигән җирлектә үскән аҗва. Әгәр андый аҗва булмаса, аннан соң бара Мәдинәдә үскән аҗва. Әгәр инде Мәдинәдә үскән аҗва булмаса, бөтен җирдә үскән аҗва. Кайда гына үсмәсен, шул аҗва. Әгәр дә инде кеше аҗва таба алмаса, э, Мәдинәдә үскән җимеш, ягъни хөрмә җимеше, нинди булса да, хәтта хаҗ булмаса да, нинди җимеш булса да, Мәдинәдә үскән җимеш. Инде Мәдинәдә үскән җимешне таба алмаса, нинди җимешне таба ала шундый җимеш, ягъни аҗба җимеше. Шуңа күрә, мәсәлән, бүген безнең җирлекләрдә торган кешеләр, ягъни безнең җирлекләрдә аҗба бик кыйбат тора. Хәтта ул мәсәлән, аның аҗба алырга мөмкинлеге булмаса, ул Нинди җимешне ала, хөрмә җимешен ала, шушындый ният белән ашаса, иншаллаһ, ул шушы хәдискә туры килә. Ягъни иртә белән җиде бөртек хөрмә җимеше ашаса, димәк, аңа кичкә кадәр сихер тими һәм шулай инде бу кеше агуланмаячак. Һәм шулай ук бу хәдистә тәфсирдә килә, хәтта агуланган кеше бер нәрсә белән агуланып, шуннан соң аҗб җимеше ашаса, ул шушы агуланган агудан э, шифаланачак. Шушы агудан шифаланачак. Шулай галимнәребез әйтә, хөрмә җимешенең бик күп файдасын. Безнең җирлекләрдә ул тора алмаган, ләкин шуңа без бүген әлхәмдүлилләһ, бүген кайсы кибеткә кермә хөрмә җимеше бар. Шуңа күрә балаларны кечкенәдән шушы хөрмә җимешен ашарга өйрәтергә кирәк. Җыен конфетлар, печеньелар ашаганчы. Хәтта галимнәребез әйтә, әгәр бала кечкенәдән шушы җимешне ашап үссә, бу бала яхшы зиһен, хәтер һәм көч-куәт белән аерылып торачак, баш, торачак башка балалардан. Икенчесе әйтте, Ефрат елгасы диде, җәннәттән. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, бу дөньяда иң яхшы елга нинди елга? Ефрат елгасы. Өченчесе әйтте, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәттән кара таш. Кара таш, менә без сез әлхәмдүлилләһ бүген умрага килдегез. Э, аны барыгыз да күрде, шушы Кәгъбатуллада булган кара таш. Ләкин э, җәннәттән төшкән булса да безгә онытмаска кирәк. Умар ибн Хаттаб кара ташны үпкәндә нәрсә әйтте? Чынлыкта диде, син диде, кара ташка әйтте, чынлыкта диде, син диде, бернинди файда да китермисең һәм шулай ук зарар да китермисең. Һәм инде мин пәйгамбәребезнең сине үпкәнен күргәнем булмаса, мин сине үпмәс идем, ди. Мин сине үпмәс идем, ди. Шуңа күрә кара таш э, хәтта җәннәттән төшкән булса да, ул безгә файда да китерә алмый, зарар да китерә алмый. Файда китерүче кем? А, Сөләйман. Кем файда китерүче? Аллаһ. Файда китерүче Аллаһ. Шуңа күрә һәрбер кеше, һәрберебез йөрәгебезне бар тик Аллаһ белән генә бәйләргә тиеш. Кара таш белән дә түгел, пәйгамбәр белән дә түгел, фәрештәләр белән дә түгел, әүлия белән дә түгел, үлгән каберләр белән түгел, бар тик Аллаһ белән. Сорыйсың икән, кемнән сора? Аллаһтан сора. Аллаһ ишетүче, җавап бирүче. Ва иза сәәләкә гыйбади ганни фәинни кариб. Аллаһ Субхана Коранда әйтә, әгәр минем колларым синнән сорасалар минем турында ди, пәйгамбәргә әйтә, әйт ди, мин якын ди. Уҗибу дәгъвата да'ин иза да'a. Һәм мин дога кылучының догасына җавап бирәм ди. Дога кылуның дога кылучының догасына җавап бирәм ди. Баракаллаһу фикум, Аллаһу алям.